Иске Татар бистәсе буйлап бүген тарих белән кызыксынучылар Казанның үткән чорлар серләрен эзләде. Дәүләт архивы комитеты чираттагы тарихи бранч чарасын үткәрде. Бер гасыр элек, э, элек татарлар Казанда ничек яшәгән? Бүген Иске Татар бистәсе мәдәнияткә йогынты ясыймы? Һәм ни өчен Яңа Татар бистәсе тарихчыларга кызык түгел? Бу хакта тулырак Айзат Шаймарданов. Хорошие люди, точнее, не люди, а дивы конкретно. А дивы — это такие большие великаны огромные. Тарихи бранчның җыелу урыны Камал театры яны һәм Кабан күле. Бу очраклы түгел. Бер гасыр элек кенә әле монда бөтенләй башкача булган. Менә бу чатта дүрт инҗилче чиркәве торган. Все, кто, значит, помнил еще пророк, видел его, прочитали, сказали. Иске Татар бистәсе буйлап экскурсиягә татарлар да, читтән килүчеләр дә күп җыелган иде. Аларга бер гасыр элек татарларның ничек яшәве кызык. Мин пенсионерка, карарга килдем. Күп нәрсә ошый. Нәрсә димәк? Ну, бигрәк тә мәчетләр инде, естественно. Марҗани мәчет. Нәрсә ошамый, әйтми калырга мөмкинме? Күп нәрсә ошамый. Күл буе мәдрәсәсе, Гай Исхакый, Садри Максуди, Муса Бигиев, Галиәсгар Камал кебек шәхесләр укыган җир. Иске Татар бистәсендә һәр адым тарих сыман. Янда гына Әхмәт бай, аннан Апанай йортлары. Экскурсияне алып барган Илдар Шәфыйков бер гасыр элек Көнбатыш тәэсирендә яшәгән татарлар тормышы турында сөйли. Вот такой вот клуб, в котором как бы тоже сидят дядечки и тетечки, которые танцуют под граммофон и под музыку живую. Безнең экскурсия ул күбрәк көнкүреш турында. Кеше үзен ничек анда хәл иткән, аларның халәтләре, үзләрен кем итеп тотканнар һәм шушындый зур кешеләр, абруйлы кешеләр белән аларга янәшә торырга ничек булган икән дип. Иске Татар бистәсе тарихи серләр дә саклый. Үткәннәр белән кызыксынучылар өчен генә түгел, ә профессиональ тарихчыларга да. Иске Татар бистәсе уналтынчы гасырның икенче яртысыннан яшәп килә, яшәвен башлый. Һәм кызганычка каршы, менә аның тарихын яктыртучы материаллар күп түгел. Күп түгел. Алар күпләп шул унтугызынчы гасырдан башлана. Ә аңарчы нәрсәләр булган, ничек яшәгән, менә ансы әлегә кадәр бик әз өйрәнелгән. Тарихи бранч Юнысов мәйданы белән тәмамланды. Бу Иске Татар бистәсенең мәркәзе булган. Шушында ук Тукайны да соңгы юлга озатканнар. Айза Шәймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Утта янмый, суда батмый.